Bismillahirrahmanirrahim. Mihurban, ham muhabbat yası bulgan Allah ismi bilen ihtiyarınızga büyük İslam taglimatına bağışlangan Başkırstan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının navbattagi programımızın takdim etemiz. Ufa baş kalabızның mağnavi havasını canlandırgan, yüreklerimizge dert, kalplerimizge kuvvet bergen, көркем вакыйгалар хакында бүген сезләргә баян итәчәкбез. Хәбәрегез булсын ки, шушы көннәрдә Татарстан Республикасы Премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татарлары конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шахразиев республикабызга килде. Бу утырышны Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстандагы рәисе, Ихлас мәчетебезнең имам хатибы Альфред Амир улы Дәүләтша ачып җибәрде. Хөрмәтле тамашачылар, Гали җанаб Васил Шахразиев апрель айында булган Башкортстандагы очрашулар һәм йөрәкләребезнең иң нечкә кылларын ширттергән матур вакыйгалардан үзенең шығышын башлады. Біз былтыр Уфада, Башқұртстанда, Башқұртстанның 100 жылдығы бәйрәм шараларында көп кенә шаралар үткәрдек һәм безнең иң мөһиме, иң кирәклесе дип әйтәбез инде, республика күләмендә Рөстәм Нургали улы Миңнеханов белән зур делегация монда Уфага килеп, халықтан да 2 көн ішінде зур гына очрашулар үткәрдек һәм иң бүйек инде күркәмлесе булганы ул безнең Татар Нур театры каршында Габдулла Тукай һәйкәле ачты. Халықтан да безнең 2 җитәкчебез Ради Харис һәм Рөстәм Белгаевич кулга кул төшеп, Башкортстан белән Татарстан, башкортлар белән татарлар һәм бүтән милләтләр шундай дус, матур, бердәм булып яшәп, үзебезнең Рәсәй илендә горурланып, үрнәк булып яшәргә тиеш дип әйттеләр. Улуг ватаныбыз Русияның президенты Владимир улы Путинның тәкъдимнәренә таянып, бу елда җиңүнең 75 еллыгы нинди фазиләттә, нинди әзерлектә үтәчәге хакында Васил Гаяз улы әнә шулай бәян итте. Ул сугыш афаты кешелек дөньясында һич бер заман котыла алмаслык кадәр зур афат булу хакында сөйләде. Һәм дә халкыбызның авыз җәүһәрләрендәге җырларда һич бер заман без җиңелмәдек, җиңелмәбез дә инде дигән фикерне гәүдәләндерде. Быел инде 20-нче ел безнең бик зур вакыйгалар еллар. Аларның иң беренче инде ул Бөек Ватан сугышының бетүенә 75 ел. Хактан да безнең националь лидер Владимир Владимирович бу 75 еллыкка бик зур игътибар белән карый. Хәзер инде менә кичә үзегез карап торгансыздыр, телевидениедә да, интернеттан да, Израильдә Холокост турында ничек ул вакытта булган, нәрсәләр булганын, ләкин аңа хәтле без барыбыз да күрдек, дөнья күләмендә кайбер дәүләтләр, кайбер җитәкчеләр шушы Бөек Ватан сугышының тарихын ныклап, бозып, кире язмакчы булалар. Һәм күреп торасыз инде Польша ягыннан да, Америка ягыннан да, бүтән ил якларыннан да менә ничек итемендә Советлар Союзының солдатының менә шу бөек җиңүгә килгән иң зур байлыгын, аның батырлыгын юкка чыгарып бүтәкләргә күрсәтмәкче булалар. Шуңа күрә менә безнең төп быел бурыч үзебезнең татарлар ягыннан, Рәсәйдә яшәүчеләр ягыннан шушы Бөек Ватан сугышы елларында булган бүтән геройлыкларны, ул тылда булганмы, бөек сугыш юлларында булганмы, концлагерда булганмы. Шуңа күрә без менә үзебезнең шушындай бөек татар шәхесләрен табып, язып, күрсәтеп, бакыйлыкка киткәннәрме, бүген исәннәрме? Шуңа күрә аның белән горурланып тагын бер кат Рәсәй күләмендә бүтән илләрдә күрсәтергә. Ни өчен дип әйтәм, бүтән илләрдә дип, менә без әйтәбез инде, татар халкы ул 8 миллионда без халык дип әйтәбез, төрле саннар әйтәләр инде, ләкин 5 миллионда 300 меңе Рәсәйдә яши, калганнары чит илләрдә яши.
Безнең Украинада да бар, Белоруссиядә да бар, Төркиядә дә бар, Америкада да бар, Австралиядә да бар. Шуңа күрә менә безнең төп бурычлар Конгресс ягыннан аларга барып җиткерергә, ул бер көн булырга тиеш түгел. 9 майда гына ел буенча менә безнең бөек халыкның бөек батырлыгын күрсәтү турында. Менә без әйтәбез инде Советлар Союзы геройлары турында дип әйткәндә дә, әгәр дә Советлар Союзы вакытын алсак, ул вакытта сон буенча, Советлар Союзы герое соны буенча татарлар булган 4-нче урында. Урыслар, украинецлар, белоруслар һәм аннары татарлар. Бүгенге Россиядә без 2-нче урында геройлар саны буенча. Шуңа күрә менә шуннан алып карасак та, шул вакытта безнең һәрбер төбәктә, һәрбер җиребездә үзебезнең геройларыбыз бар. Менә безнең былтыр инде Башкортстанда ханымны күрәм, бөек татар улы Фатих Каримга 110 ел булды. Бөек Ватан шәхсе герое анда һәлак булган, Калининград өлкәсендә җирләнгән. Менә шундый матур итеп музей ясадык. Шуңа күрә менә ул да безнең бергәлек. Менә безнең бүгенге очрашудан соң Конгресс ягыннан елда үтә торган төбәкләрдә очрашу башлана. Хөрмәтле тамашачылар, татар халык шагыйре Ринат Харис үзенең иҗадында булай дип яза. Җирнең кагылган сайын кубыла, кыйла ярчыгы, катламлары арасыннан татар чыга дигән. Бу хакыйкатьне куәтләп, бөек ислам галимнәреннән булган Җәләлетдин Руми Мәүлана хәзрәтләре булай дигән. Дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаган синең дә гамәл дәфтәрең төрләр бер көн урының җәһәннәмдә җәйлер бер көн дип яза. Бу уңайдан Татарстан Республикасының оешуына 100 ел уңайыннан Татарстан Республикасында нинди әзерлекләр, нинди гайрат ителгәне хакында Васил Габделгаяз улы шулай диде. Татарстанның 100 еллыгы, шуңа күрә без аңа ныклап төпләп әзерләндек, эшләрне алып барабыз. Шуңа күрә менә бу бит инде хәзер Татарстанда гына түгел, күп кенә милли республикаларда 100 еллык китте. Былтыр Башкортстанда булды, быел Татарстанда, Чебоксарда, бөтен нәрсәдә һәм инде безнең 2030 елда Мордовияда бетә. Ул соңгы республика итеп кабул ителгән. Алар бүген үзләренең 90 еллыкларын үткәрәләр. Шуңа күрә без иң беренче стартны бердек 19 декабрьдә. 2600 кеше, без Конгресс ягыннан 600 милләттәшне, хезмәттәшне чакырып, башта без үткәрдек үзебезнең форумны, һәм форумга килгән хезмәттәшләр инде шушы чарага кирделәр, һәм без үзебезнең тарихны күрсәттек. Ләкин без һәр вакытта да әйтәбез, без бөек халык, безнең тарихыбыз 100 ел белән генә бетмәй. Безнең тарихыбыз бара 1000 еллап артык. Менә безнең 2022 елда Рәсәйдә, Татарстан территориясында исламны кабул иткәнгә 1100 ел була. Һәм безнең инде оештыру комитеты ясадык, мин аның рәисе. Хәзер без менә 2022 елга 1100 еллык шушы вакыйгага әзерләнә башладык. Шул вакытта 2005 елда без бөек Казаныбызның 1000 еллыгын үткәрдек. Тагын бер шәһәр Алабыга үзенең 1000 еллыгын үткәрде. Шуңа күрә бу 100 еллык менә Татарстанның, татар халкының үткән тарихыннан соңгы 100 еллыгына. Ләкин бу 100 еллыгы безнең өчен динамика ягыннан аңлау буенча, эшләүләр буенча зур омтылыш биргән еллар. Һәм хактан да без инде менә 19 декабрьдә аны күрсәттек. Бүгенге көндә безнең 1800 чара каралган. Көн саен Татарстанда 6 чара үткәрә. Без инде һәм иң беренче шушы котлауларны башладык без 1 январда төнге 10 минутта безнең беренче балабыз 100 еллык Татарстан күләмендә инде тормышка килде. Аннары инде парлар, гаиләләр берләштерерәк башладык, аларга регистрация ясап. Шуңа күрә менә шушы январда инде күп кенә менә бала туулар белән браклар төзүләр буенча бөтен нәрсәләр эшләдек. Һәрбер муниципаль, һәрбер безнең министерство ва ведомстволар ул эшне алып баралар.
Һәм шул вакытта әйтәсем килә инде, хәзер безнең коллегалар бара министрлыклар ягыннан, һәм районнарда, шәһәрләрдә булачак сессиялар, biz күп кенә тарихны шунда күтәрәбез. Һәм инде үзебезнең дәүләт ягыннан biz дәүләт бүләге медаль ясадык. Ул Татарстанның 100 еллыгына багышланган дип атала. Һәм бөек шәхесләргә менә 19-нда 20 кешегә иң беренчене Минтимер Шәрипчикка биреп, аны башлап җибәрдек. Шуңа күрә чаралар шундый күп, аларның безнең өчен төпләре дип әйтәм инде. Беренчедән без 21 мартта үткәрәчәкбез авыл эшмәкәрләре форумы. Татарстанның 100 еллыгы дигәндә безнең инде иң зур эш чара була. Аның беренчесе 27 майда. 1920 елда Мәскәүдә карар кабул ителә. Тасыр оештырабыз дип, шуңа күрә ул безнең туган көннең беренче датасы дип әйтәбез инде. Без аны төрле форматларда үткәрәчәкбез. Ул безнең китәчәк инде законодательный яктан. Шуңа күрә без пока уйлыйбыз 27 көнне Дәүләт Советының киңәйтелгән утырышын үзгәртәбез дип. 26-лары, 25-ләре фән кешеләрен, безнең ветераннарны җыеп, бөтен нәрсәләр белән зур тантаналы утырыш булачак. Шуңа күрә күбесенчә республика күләмендә үтә, һәм инде без кешеләрне чакырабыз бүтән җирдән дә. Икенче дата инде ул 25 июнь. 25 июньдә безнең инде Татарстанда временное правительство дип әйтәбез инде, Казан карарны кабул итә дә һәм хөкүмәт төзи. Шуңа күрә безнең күп кенә чаралар булачак инде 25 июньдә. Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы тагы да әнә шуларны аз сызыклап үтте. Бөтен кешелек дөньясының иң глобаль, иң зур афаты ул ярлылык һәм хәерчелек, гыйлемсезлек һәм наданлык һәм динсезлектер, диде. Бу җәһәттән Татарстан Республикасында дин әһелләренең алдагы форумы хакында һәм аның асыл максатлары хакында да сөйләп китте. Безнең 5 июньдә дин әһелләре форум булачак. Ел саен 1100 дин әһелен җыеп без шундый зур форум үткәрәбез президент белән. 6 июньдә изге Болгар җыены булачак. Аңа хәтле инде без әйтәбез, уразаны 24 апрельдән 23 майга хәтле булачак. Бөек ислам галимебез Ризаэддин бин Фәхреддин үзенең иҗадында шулай дип яза. Мәртәбәле кешеләре булмаган милләт бәхетсез, галимнәрен оныткан милләт көчсез, әдәбияты, сәнгате булмаган милләт рухсыздыр дип язды. Бу җәһәттән Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиев әнә шулай дияр иде. Сабантуй ул халкыбызның әдәбиятын һәм мәдәниятын саклауның иң көчле ысулы дияр иде. Бу җәһәттән Васил Габделгаяз улы ватаныбызның төрле төбәкләрендә һәм чит илләрдә планлаштырылган Сабантуй бәйрәмнәре хакында үзенең фикерен әйтте. 7 июньдә безнең Ташкентта беренче тапкыр беренче Азия Сабантуе булачак. 13 июньдә булачак Болгариядә, Софиядә Европа Сабантуе. 20 июньдә булырга тиеш Казанда Сабантуебыз, 27-сендә федераль авыл Сабантуе була, һәм 4 июльдә Мәскәүдә федераль шәһәр Сабантуе булачак. Шуңа күрә һәрберсендә без инде үзебезнең флагны күтәрәбез. Флаг дигәндә без шундый карар кабул иттек. Без үзебезнең юбилейный флагны тастарны ясадык. Ул бик матур килеп чыкты, ул официаль теркәлеш үтте. Шуңа күрә менә без икенче атнада Улан Удыга аны үзебез белән алабыз һәм Россия буенча тастарның 100 еллык флагының эстафетасын ясыйбыз. Һәрбер өлкәдән килгән вәкил үзенең анда элмәсен эләчәк һәм безнең әйтәбез инде 80ләп өлкәдә татар оешмалары бар. Шуңа күрә герб белән, исеме белән шушы тастарның 100 еллыгына ясалган юбилейный флагка үзенең табличкасын элмәсен элеп куябыз. Аннан кайткач ул Татарстан буенча булачак 45 муниципаль райондан һәм аны без җибәрәбез чит илгә. Безнең исәпләр буенча
Әгәр дә 80 Рәсәй күләмендә булса, 45 үзебездә булса, 25ләп чит илдә булачак, шуңа күрә 150, 160 менә шу элмә табличка килеп чыгачак инде. Татарлар кайда күпләп яшиләр һәм нинди анда безнең оешмалар бар. Шуңа күрә без аны шулай итеп тарихка калдырабыз. Шушы флаг эстафетасы вакытында халыкны җыеп, сөйләшеп, рухландырышып, алар каршында бурычларда куячакбыз. Әле 1919 елның декабрь айында Татарстан Республикасының 100 еллыгы мөнәсәбәте илә башлангыч чараларда Рөстәм Миңнеханов әнә шулай диде. Жан исәп алу мәсьәләләре бик мөһим һәм тормышыбыз аларга шул кадәр нык бәйләнгәндер диде. Безләргә башкаларныкы кирәкми, ләкин үзебезнеке саналган булсын диде. Бу сәбәптән Васил Габдулгаяз улы үзенең насихатларын безләргә ирештерде. Һәм безнең өчен бик мөһим вакыт инде ул октябрь. Жан саны алу, халык саны алу, шуңа күрә без әйтәбез Рәсәй күләмендә 5 миллионда 300 мең кеше. Татарстанда 2 миллионнан артыгы, Башкортстанда 1 миллионнан артыгы, безнең Идел федераль округында без 4 миллионлап татар яшибез. Калганнары Рәсәй буенча, шуңа күрә күпләп яшәүче инде Свердлов өлкәсе, Төмән өлкәсе, андыйлар да бар. Шуңа күрә анда да барыбыз да шушы халык саны алган вакытта без эшләячәкбез һәм безнең президент әйтә. Безгә кешенеке кирәк түгел. Ләкин һәрбер татар саналган булырга тиеш. Шуңа күрә менә шуның белән эшләячәкбез, матур итеп. Халык шагыйрьләребезнең берсе туган тел ул тәмле тел, туган тел татлы тел. Тәмле дип телеңне йотма, туган телеңне онытма дип насихат итәләр. Бу җәһәттән Васил Абдулгаяз улы туган телебезнең әһәмияте хакында һәм аның саклау ысуллары хакында да тәкъдимнәрен безләргә ирештерде. Чөнки бер телдә сөйләшкәннәр түгел, бер нияттә булганнар гына максатларына ирешер диде. Бу җәһәттән ошбу гамәлләребездә именлеккә берләшеп кавышыйк диде. Менә инде конгресска тиздән 30 ел булачак. Эшләй башлаганга төрле вакытларны үттек. Аңа да карамастан һәр вакытта да бердәм булып, бергә булып, милләтне саклар өчен ныклап, тырышып, бергәләп эшләдек. Һәм әйтәсем килә инде, менә һәр вакытта әйтәләр, сез булаймы дип, мин һәр вакытта да әйтәм. Безнең конгресс үзен эшен устав буенча алып бара. Устав ясалган Рәсәй конституция буенча. Шуңа күрә без һәр вакытта да эшлибез закон кысаларында. Безгә бер яктан да претензия юк, чөнки безнең бүтән эшләгән эшләребез Рәсәй законнары буенча, оешма эшләре буенча бүтән нәрсәләр белән эшлибез. Шуңа күрә безнең теге куркып, посып, теге чыланда гына очраштырган андай чараларыбыз да юк, эшебез дә юк, без андый халык та түгел. Шуңа күрә күңелебез киң, дуслыгыбыз зур. Әле мин монда килгәнче 3нче көн үзебезнең конгресс бинасында башкорт курултай вәкилләре белән очраштым, аларны чакырдым, килделәр. Үзебездә хайран булып, беренче тапкыр шундый очрашу булган икән. Шундый дәртләнеп килделәр. Менә безнең Татарстанда яши торган башкортларның җитәкчеләр арасыннан премьер-министрның урынбасары буларак та, Милли шура рәисе буларак та миңа бу очрашу бик кирәк иде. Һәм мин алардан сораганда, менә ничек мин шалда эшләгәндә белә идем. Мин безнең теге халык дуслыклы йортлары булгачтан, анда башка җитәкчеләре белән, бөтенесе белән без бик матур эшләдек. Мәктәптә бирдек, балалар бакчасыларда бирдек, автобуста бирдек, бүтән чараларга да чакырайдык. Шуңа күрә республика күләмендә булганда менә килделәр, шундый шатланып, һәм менә әйтәләр инде рәхмәт сүзләре һәрбер главага, ниләргә, эшләгәннәргә. Безнең ди монда ди рәхәтләнеп теге каймакта яшәгән кебек яшибез ди. Башкортстанга да барабыз, монда чараларны үткәрәбез. Әгәр дә без аны килсә главага керәбез. Бусы булганда бөтенди. Шуңа күрә безгә ул гына сузып, әйдәгез генә дип торалар ди. Шуңа күрә әгәр дә әйтәм, тәкъдимнәр булса, фикерләр булса, теләкләр булса, әйтегез, безнең менә курултай белән, башкорт курултары белән бөтен дөнья татар конгрессы бергә кулга кул тотышып эшләргә тиеш. Чөнки әгәр дә менә ике республика границалар булмаша, ике халык бергә эшләсә, безнең мөмкинлекләр дә
территория ягыннан да, халык саны ягыннан да без шундый күп булачакбыз һәм һәр вакытта да үрнәк булабыз. Шуңа инде менә бу очрашуга мин бик шатмын. Хактан да бүгенге җомга көннәрендә иртүк кайберләребез моннан гына килде, кайберләребез килде. Шит районнардан да 100-200, бәлки күбрәк километрлардан да. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Яшьләребез, балаларыбыз, безнең алтын нәселләребез киләчәгебезне дәвам итәчәкләр. Менә шушы хакыйкать, менә шушы дөрестлек хакына без һәр вакыт үзебезне курбан итәргә әзер булырга тиешлебез. Шушы фикерләрне тагы да куәтләп, Васил Габделгаяз улы киләчәктә яшьләр белән эшләүебезнең фазиләте хакында да ассызыклап китте. Һәм менә әйтәсем килә инде, без былтыр очрашкан вакытта да карап торабыз, без эшлибез, һәр вакытта да алга барабыз. Яшьләр дигәндә безнең кайбер өлкәләрдә инде яшебез дә бара, ләкин аңа да карамастан ул авторитетлы кешеләр безнең стройда кала инде, теге армейский термины белән әйткәндә, ләкин бүгенге көндә без инде алга карап, хәзер яшьләрне алга чыгарабыз. Шуңа күрә безнең былтыр Ауропада конференция үткәргәндә, җитәкчеләрне җыйган вакытта, анда Флюр әфәнде безнең рәис, аның урынбасарлары итеп, без төпле апаларны, абзыйларны чыгармакчы булган идек, ләкин аларның төпле дигәндә теге яшь белән дә инде алар төплерәк иде. Ләкин алар барсы да самоотвод алып, юк ди, без ди инде ди читтән карап торыйк ди, безгә ди эшләгән вакытлар булды инде ди. Әйдәгез яшьләрне алга чыгарыйк, әле без исән-сау булганда, мөмкинлегебез булганда, әйдәгез яшьләрне өйрәтеп дип, шушы Европа конференциясендә аның урынбасарлары итеп без яшьләрне, алар яшьләрне сайлап куйдылар. Менә шушы вакытта инде без Башкортстан дигәндә дә үзебезнең җитәкчеләргә дә, вәкилләребезгә дә һәр вакытта да бик зур рәхмәтле. Һәрберебез үз вакытында куелган бурычны, милләт буенча эшләүне җанып, вакытыбызны теге кызганмыйча, кайбер вакытта гаиләләргә дә, үзебезнең сәламәтлеккә дә зыян китереп эшләдек. Алар өчен бик зур барыбызга да рәхмәт. Һәм инде менә без быел тәкъдимнәрне дә карап, үзебез дә карап, консультацияларганнан соң Альфред әфәндене инде үзебезнең монда вакил итеп, тәкъдим итеп куйдык. Әкрен генә матур гына итеп эшләп китте. Шуңа күрә без каракытта әйтәбез, әле бит әле яшь дип, әле ни дип. Бер караганда яшь дигәндә ул кадәр яшь тә түгел инде. 36 яшь бит инде. Яшь дигәндә без уйлыйбыз инде 20-25 бәләкәй дип. Тәҗрибәсе бар, тыйнаклыгы бар. Шуңа күрә Пайгамбарлар яше. Бер дигән матур яшь җиңне сызганып, көн төн эшли торган теге ир җегет буларак та дәүләт, милләт кешесе булар да. Шуңа күрә без һәрбер җитәкче белән монда эшләячәкбез. Һәрберегезне җитәкчелек алып барачакбыз, очрашачакбыз, һәрбер тәкъдим буенча Акалфакмы, безнең автономия, бүтән оешмалармы. Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Башкортстан Республикабызның төрле төбәкләреннән җыелган татар иҗтимагый үзәге җитәкчеләренең сорауларына җавап бирде. Безнең Башкортстандагы татар проблемаларына без кайда гына мөрәҗәгать итсәк тә, аларның барысы да финанслауга кайтып кала. Һәр хәлдә без хөкүмәткә каядыр мөрәҗәгать итсәк, безгә әйтәләр, бездә акча юк. Менә тапсагыз, әйдәгез, рәхим итегез диләр. Әмма ләкин кайбердә акча тапсаң да әле ул теге идеология ягы киртә булып утыра. Бүгенге көндә мин Райхан дигән клубны җитәклим. Ул клуб сентябрь аенда узган ел барлыкка килде. Хәзер менә 5 ай инде Райхан клубы эшли. Райхан клубы менә шушы тапшыруны яраткан, аның геройларын яраткан кешеләрдән тора. Мин аны интернетта бер җөмлә белән генә язган идем. Бүгенге көндә 100 һәм 100дән артык кеше килә. Клубларга финанслау мәсьәләсен без сездән хәл итүгезне сорыйбыз. Сездә 32 миллион да бар, 100 миллион да бар, миллиард да бар. Мин уйлыйм, менә бу мәсьәләләр ике хөкүмәт арасында хәл ителергә тиеш. Ниндидер матур сөйләшүләр заманында китерде, безнең татар театрлары ачылды. Матур булды. Шулай бит, безнең Тукайга һәйкәлебез ачылды. Ләкин безгә кирәк җирдә ярдәм итсәгез,
Безнең дә проектларыбызны грантларга кертсәгез, бездәге язучыларның да әйберләрен укысагыз иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Бер гаиләдән сораганнар бит, ничек торасыз дип, күгәрченнәр кебек торабыз дип. Ул ничек дигәч? Башта беребез тәрдәдән чыгучы, аннары икенче тәрдәдән чыгучы дип әйтә. Шуңа күрә мин хактан да менә әйтәсем килә, бик дөрес. Германияга баргачтан анда безнең элек Советлар Союзында торган немецлар белән очрашабыз да, алар инде урыслар, менә безгә ди шулай туры килде ди. Без ди Советлар Союзында булып яшәгәндә безне һәр вакытта да немецлар дип әйттеләр ди. Үзебезнең туган як кайткан Германияга безгә барсы да урыслар дип әйтәләр ди. Шуңа күрә без бүләргә тырышмадык. Бер вакытта да татарлар Татарстанда, Башкортстандагы татарлар алар булай дип бүтән җирдә һәр вакытта дөрес эшләргә тырышабыз, һәм аны эшләячәкбез дә. Ләкин менә бу тәкъдимнәр барсы да бик уңайлы һәм урынлы дип әйтәсем килә. Безнең монда элек эшләгән җитәкчеләр менә Алик әфәнде дә, Захир әфәнде дә утыра, бүтәннәр дә монда без үз вакытына карап, теге одеялга карап, аякны сузарга тырыштык. Татарстан эчендә дә һәр вакытта да шулай матур булмады. Анда да татарларны саклап калырга кирәк иде, бүтән алып барырга иде. Шуңа күрә бүген ситуация инде икенче, һәм безнең инде мөмкинлекләребез бүтәнрәк. Мин менә бу очрашу хактан да шулай. Теге мин шулык бәләкәй көнчелектә кирәк, теге Екатеринбург дигәчтен бит аны былай гына тоже әйтмәдем, теге баш миенә бәләкәй салып куярга дип. Анда бер абзый тора да, чакта да әйтә, менә Татарстан шундый бай ди, нефтегез бар ди, бисем бар ди, безгә килегез дә ярдәм итегез, әйтәм, абзый туктале. Свердловскийның бюджеты гомер буе 19 елга хатлы Татарстанга караганда күбрәк булды. Без әле былтыр гына Свердловский бюджеты белән бергә туры килеп, быел аларны үтеп киттек инде. Шуңа күрә без тырышабыз, әйтәм. Шуңа күрә бюджет бүтән җирдә дә бар, грантлар да бар, булар да. Ләкин менә урта тоту татарлар, алар Татарстандан, Башкортстандан, Калининградтан, Свердловдан, алар барыбыз өчен татарлар. Шуңа күрә менә конгрессның төп бурычы һәрберсенә дә бердән булып, без әйтәбез 5 бармак. Кайсына эшләсәң дә бар авырта, бәләкәйме, олысымы бөтенесе дә. Менә без дә шулай итеп карарга тиешбез. Һәм инде конгрессның иң төп бурычлары берсе менә ничек итеп менә ярдәм итәргә. Ул бездән дә тора. Менә минем әйтәсем килгән нәрсә, андый планнар булырга тиеш. Беренчедән мен бит инде килдем дә, әйдәгез менә ясагыз әле дип әйтмәдем. Бүген бәләкәй вакыт кысан булса да, без сөйләштек. Без монда айга бер тапкыр киләбез, Ринат Зинурович киләчәк, Марс Рифкатович киләчәк, мин киләчәкмен. Менә шулай җыелып безгә карарга кирәк. Әгәр дә мин килдем дә, әйдәгез моны эшләгез дип кирәк түгел. Ләкин күтәрелер кирәк, без карарга кирәк. Әгәр дә без әйтәбез икән, бүгенге көндә әйдәгез 1000 ярымлы татар йорты төзибез дигән, аның без бәләбез бәясен, аның беләсен срокларын, бөтен нәрсәне. Шуңа күрә без бәләкәй хыялый булсак да, бүген теге пошагово дип әйтәбез, адым белән караша кирәк. Менә безгә нәрсә кирәк? Безгә кирәк офиста кирәк, безгә клубларда кирәк, безгә мәктәпләрдә кирәк, безгә балалар бакчасында кирәк, безгә мәчетләрдә кирәк, безгә китапларда кирәк, безгә артистларда кирәк, безгә данлы исемнәрдә кирәк. Менә бөтенесен сез үзегез бергәләшеп бердән булып язып, аннары аларны ширатка куеп, адым аша сез дә табырсыз финанс, без дә табырбыз, эшмәкәрләрдә кылышыр, хөкүмәтләрдә бирер бер-беребезгә. Шуңа күрә эшли алмый торган эшләр юк. Ләкин алар бездән тора. Һәм аларны аңлап, күреп, үзара ширатка куеп эшләп барырга кирәк. Әгәр дә бүген әйтәбез икән, юк, менә безгә хәзер бысы кирәк. Менә без былтыр берничә формат белән очраштык. Бер караганда миңа әйткәннәр инде, Альфред әфәнде, әйдәгез күп итеп халык җыябыз дип. Әйтәм, минем бу елы килгәчтән җитәкчеләр белән очрашасым килә иде. Халык җыю бик әйбәт, чыктык, аңлаттык, 100 кешеме, 400 кешеме, Нур театрындамы. Әйтәм, әйдәгез шулай башлар кирәк. Һәм безнең очрашулар төрле форматта булырга тиеш. Һәм аны сез әйтергә тиеш. Мин килдем дә түгел, әгәр дә мин әйтәм икән, бу конгресс чаралары буенча зурлап. Мин әйтәм икән, менә 1000 кешене әйдәгез җыйгыз. Менә күп кенә өлкәләрдә киләбез, без чаршабыз башлыйбыз да. Килә дә бер абзый тора да, "Илапа, безгә мәктәп кирәк" ди. Әйтәм, проблем юк. Әйдәгез ул чагында башлыйбыз. Кулларыгызны күтәрегез әле, әйтәм, бу өлкәдә. Кемнәр хәзер үзегезнең балаларыгызны мәктәпкә бирә? Бер кеше дә күтәрмәй. Әйтәм, сезгә ул чагында мәктәп нәрсә кирәк? Юк, сез башта мәктәпне ачыгыз, укытучыларны китерегез, аннары инде без уйлый башларыбыз йөртергәме, йөртмәскәме дип. Мәктәпне япкан вакытта
Шулдага каршы килү булмады. Безнең Татарстанда да күп Татарстан мәктәп. каршы килми. Юк, безнең Татарстанда да. Юк, безнең Оннан Татарстанда да күп мәктәпләрне яптылар. Менә мин авыл малай дигәндә, безнең анда 60лап хуҗалык, мин карактан горурланып та икенче караганда тарихи яктан да әйтәм. Biz 3 класс утыра торган бергә, бер апа Рәйсә апай да чыгайда, 1 сәгать эчендә 45 минутта ул 1нче класс белән, 2нче класс белән, 3нче класс белән дәресне алып бара да чыгып китә торган. Шуңа күрә бүген бит технологиялар зублагачтан авыллар 1920 елда Татарстанның 100 еллыгын игълан иткән вакытта бездә булган 2 миллионда 900 мең кеше, аның 76% яшәгән авылда. Бүген 100 елдан соң Татарстанда 3 миллионда 900 мең кеше, 75% халык яши район белән шәһәрдә. Авылларда, монда Башкортстанда да шулай, монда да әбиләр генә калды. Яшьләребез кайтмый, балалар юк. Элек без авылга кайтарып, безнеге авылдан, шәһәрдән кайтарып ташый торганнар, малайларны, кызларны татарча белми торган, без аларны 2 ай эчендә татар ясарып кайтарып җибәрә торган. Безнең хәзер балаларны кайтаралар, алар безнең әбиләрне марҗа итеп китәләр, әйме. Менә тормыш шундый әйләнде. Шуңа күрә без аңлыйбыз бит, мәктәпләр белән, шуңа күрә теге школьный автобус форматлары, бөтен нәрсәләр бар. Шуңа күрә мәктәпләрне жабылу, менә сез дөрес әйтәсез, әйме. Әгәр дә мәктәпләргә бала, безнең әле мәктәпләр дигәндә хәзер 1-2 елдан соң Муса Җәлилнең туган җирендәге мәктәпнең ябылу куркылыгы бар. Чөнки анда кеше калмады, балалар. Анда 18 бала йөри, по-моему. Шундый зур мәктәп төзеп куйды. Укытучыларыбыз бар, китаплар. Теге ул үрнәк тора торган мәктәп. Авылда кеше 18 бала, күпмедер бала йөри, все. Укытучылар әйтәләр, тотабыз инде, тотабыз соңгы сынахәтле дип шуңа күрә. Без бит инде үзебезнең балаларга да современный белем дә бирәсебез килә. Милләтне дә, телне дә саклап каласыбыз килә. Шуңа күрә без әгәр дә ныклап эшләп, аңлап бер-беребезгә рәхмәтле булып, иң мөһиме рәхмәтле булып. Менә нинди абзый, нинди ханым гына торып монда сүз әйтә башлый икән, biz аны тыңларга тиешбез. Чөнки ул монда килгән безгә ышанып, зурлап, дөрес фикер әйтәме, үткән буенчамы, ниләр белән ул барып безнеке. Шуңа күрә без бер-безгә ихтирам белән карарга тиешбез. Без бүгенге көндә бийек зур Россиядә яшәгәндә хәзер күреп торабыз, яшьләр арасында да. Менә үзебезнең гаиләне дә алганда, һәрберебез үзебезнең балалар, оныклар белән бөтен нәрсә бит инде. Әле берәр кичә сөйләштергәндә мин әйттем, bir караганда зур горурлык белән икенче караганда 90нчы елларда әйтәм ул талон алалар. Ул шешәләрне 20 тингә барып пунктларга сдавать итәләр, бөтен нәрсә. Без бер тормышта үстек. Бүгенге көндә безнең әгәр дә яңа ел үтеп китә, гына ул вакытта афлисум, мандариннар дисәк, алар бит безнең көн саен үследә тора. Күп кенә мәсьәләләр төшеп калды. Bir караганда җиңелрәк тә кебек. Җиңелрәкләнмәй авырая, ныграк авыраябыз. Чөнки милләт ягыннан, тел ягыннан безнең үзебездә дә бар. Хөкүмәттә бар, безнең үзебездә дә бар бит. Безне бит барыбызны да авыз, менә бит авыз тутырып барыбыз да татарча сөйләшәбез. Чөнки бу безнең буын. Әгәр дә хәзер безнең хәзер президент кар вакытта туктата, теге чыгышлар ясаган вакытта безнең җитәкче чыга да, исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Ну, барыгыз да аңлар өчен хәзер үзем урысча күчәм дигәчтә президент тата стоп та әйдә ди, татарча сөйләши. Бүтәннәр дә аңласыннар ди. Оландар әйтә, мин сөйли алмыйм инде ди ошанда. Шуңа күрә ул да әйбәт, ул татар булып калган, ышана бергә, шуңа күрә теге телне белү бик әйбәт, ләкин рух белән татар булып калар кирәк. Хәбәрегез булсын ки, Башкортстан Республикасы башлыгының хакимият җитәкчесе Александр Геннадий улы Сидякин, Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәисен һәм дә Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан буенча рәисен, Ихлас мәчетебездә имам хатиб Альфред Дәүләтша һәм дә Татарстанның Башкортстандагы даими вәкиле Ранел Рубил улы Зейнатуллинны кабул итте. Бу очрашуларда киләчәктәге хезмәттәшлек хакында уңышлы, нәтиҗәле сөйләшүләр алып барылды. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Безләрне карагыз, бергәләшеп карагыз, кабат-кабат карагыз.